Тормыш авыр диеп зарланабыз. Кем күргән соң мондый тормышны? Тәмле ашап, матур киенәбез. Шушы әллә начар тормышмы? Өйләребез җылы газ ягабыз. Уты суы кергән. Ни кирәк? Автобусны хәтта туктаттылар. Машинасыз кеше бик сирәк. Кер юмыйбыз, автоматка гына тапшырдык без шушы эшне дә. Мультиварка, микроволновкалар эшләп тора һәрбер кешедә. Алтын көмеш, затлы туннар өстә. Ә үзебез һаман туймыйбыз. Дөньялары бигрәк авыр диеп, бер Ходайдан ярдәм сорыйбыз. Ялгышабыз. Дөнья бик тә әйбәт. Начарландык хәзер үзебез. Булганына без канәгать түгел, гел яхшырагына күзебез. Туктап алыйк азрак кына, дуслар. Үткәннәргә бераз күз салыйк. Элек кеше ничек яшәгән дип, аз булса да әйдә уйланыйк. Канәгать һәм рәхәт яшәделәр. Дус һәм тату иде кешеләр. Булганына шөкер итә белеп, акрын гына дөнья көттеләр. Өй тутырып үсте бала чага. Сагынмыйбыз шуны кайсыбыз? Арттырмыймын әле хәерче дип, күптән инде бала тапмыйбыз. Мичкә яга идек көнгә ничә тапкыр. Авыр дип сыкрап дәшмәдек. Бер киемне кидек ничә еллар. Зарланмадык, җырлап яшәдек. Машина да кирәкмәде элек, җәя йөрде халык, үлмәде. Бүгенгедәй затлы тормышны ул төшендә дә хәтта күрмәде. Тормыш авыр дибез, зарланабыз. Зарланырга бармы сәбәбе? Бар да җитә. Хәтта артып китә. Туктагачтан гомер.